Буларга качтым да шундый тазарак кына бер апа. Нигә куасың син бу баланы? Нигә куасың дигәндә әтигә әйтә. Кызым, кызым дигәндә. Мәйтәм, бу минем бывший әти димеш инде шундаймы? Кызым, кызым ич инде ул минем ди. Мин куркам ничектер чит кеше бит инде минем өчен теге аралашмаган итмәгән. Шул вакытта кума, аннары аңлап алдылар инде булар. Әйе, баласы, кызы, мин инде теге куркып. Менә шул хәтирә, шул балачак искә төште һәм шуннан соң мин әтимне тагын 1-2 тапкыр күргәнмендер. 4 яшемдә анда, ничә яшемдә миңа 18 яше ул үлгәч, Себер якларында ул үлгән, анды гаиләсе бар, 2 баласы бар. Ә менә хәзер ничектер сагындыра. Хәтта әнинең дә әйткән бар, менә, мәйтәм, вот хәзер әти белән Илсур, әтинең исеме Илнур, хәтта Илнур әтинең малае Илсур. Санта-Барбара монда, Түрк сериалы.